Резда ханым, әмне әлеге гибедияны әзерләгәндә күпме диге кулландыгыз? Пешкән диге 50 килограмм булды. Пешкән диге һәм инде 12 килограмм кырт. Кызлар инде аны атна буе әзерләделәр. Кыртызак әзерләнә бит. 240 йомырка, 12 килограмм йөзем һәм инде кара җимеш, сары җимеш салдык. Ул барысы 16 килограмм булды. Кыртны әйттем инде, май 12 килограмм. Ничек тәмле булмасын инде ул. 240 йомырка бит ул. 240 менә зур инде безнең теге латоклар белән кызлар әзерләп бөтен нәрсәне чыгарып, әрчеп, чистартып бәһәр берсә. Менә мин әйтәм инде, минем эшләремә дә минем белән тынычлык юк дим, кызлар түзегез инде дим. Әлбәттә, монда коллективсыз һәм менә наилсез бер нәрсә дә эшләп булмый. Күп техник яктан наил эшләде, бөтен әйберне. Әни булай, әни алай гына да куйык инде. Әни әйдә инде самавыр янына самавырларда утыртып куйык инде. Менә шундый бөтен нәрсәне балалар белән, гаилә белән башкарып чыктыгыз. Башкарып чыктык. Чыннан да бик югары күркәм дәрәҗәдә иде. Уңышлар юлдаш булсын. Амин.